Начинаем. Эй! 2-2-4, 6-6-36. Нишләп Купрум Ханеф архивында йөри? Нишләп бүген безнең псибезләрнең сүзләре юк? Һәм башка сорауларга Типичный Татарин студиясы белән бергә без бүген җавап эзлибез. В общем, бүген сораулар була бик күп, һәм без аларга җавап табырга тырышырбыз. Итак, башладык. Килде синең артыңна, Эрл Кёнинг килде синең артыңна, Иттифак килде синең артыңна, Дали килде синең. Беренчедән мин бүген кырынмаган, гафу үтенәм. Битеңдәме? Әйе. Ну ярар. Битемдә кырынмаган, әйе. Бүген безнең атна саен уза торган Татар Пати бер дигән шоу Аутхол клубында бүген безнең Кәеф ничек газетасының 7 еллыгы һәм бер дигән шоу рэп һәм R&B стайл дип атала. Тематикасы махсус кунаклар Иттифак төркеме, Шакур, Дали, Кейру, шулук Ями Music инде бөтенләй. Музырыды бакалда, градус һәм музыка соул, Тигуанин һәм Пуэр. Бүген кичен студия броу, димәк микро, аша үтәр флоу, бары тик тру. Көтмә миннән шоу, эш әйләнде хатынга, музыка сөяр кем. Мин сайладым икесендә белмичә нишләргә. Уен кинәт башланды, 2003 ностальжи, бичиза ДЦСС, Табаско, Барри, Фамич, кемдер бу. Аутхол, монда бик кызу, менә без үзебез күрә алабыз, монда ничек бийләр, кәеф ничек сездә? Татарлар килә, керә һәр игә, сиңа көч бирә, тагы ни кирәк, сата. Иттифак, ничек тәрҗемә ителә? Тәрҗемәсен белмим, но беләм группаны. Не знаю. Что-то интимный факт. Аргумент мошындырак әйберме? Пас. Чего это такое? Иттифакны карыйбыз, җырларын яратабыз, иттифакның тәрҗемәсен белмим, чынлап әйтәм. Иттифак дигән сүзне ишеткән бар инде. Факультет. Мин белмим. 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 Факультет. Белмим. Белмим дигән вариант тоже бар иде. Фактның бер өлеше. Свобода шикеллерәк тәрҗемә ителмиме ул ничектер? Интифак, я что-то такое слышал, короче, какой-то группа татарская. Но, как бы, сам не слышал, у меня друзья рассказывали. Только понаслышкам знаю. Фактның бер өлеше. Там бер записавызны кабатлада, пожалуйста. Минем уйлавымча, идти ул иди, и факт это посылать. Иске китап элекеге калган кешеләрдән калган китап истәлек булып кала инде. Очень плохая музыка, очень плохая. Единение ялгышмасам. Егетләр, иттифак ничек тәрҗемә ителә? Бердәмлек дип. Бердәмлек. Единение же? Ой, единение. Бу сиңа мәликәнең. Иттифак түгел китүре саундда гөл. Купрум нәрсә ул? Купрум химик элементка нәрсәләр ашаган. Менделеев таблицасының бер элементы. Ул химик бер элемент. Менделеев таблицасында ничәнче урын алып торган белмим, конечно, әйтә алмыйм ансын. Андый вообще сүзне ишеткән дә юк. Менделеев таблицасындагы мадда. Ничек, аңламадык. Химик элемент. Мин белмәс, Менделеевның таблицасында ниндидер нәрсә. Күп урын ал нинди телдә соң? Ой, авыр сорау ул. Купрумны төрлечә аңларга була. Ну купрум белмәм ничек аңлатырга да инде. Аны төрле сүздән аңлап була. Купрум. Бәгрем, Купрум нәрсә ул? Бу сорау сиңа булды. Молодец. Шая кыз. С перевода с греческого это медь на русский. Афәрин, браво. Купрум медил, русча медил. Купрум это, знаешь, это медь, по-моему. Я просто инженер учился, я знаю. Купрум бакыр була. Татарлар килә, керә һәр игә, сиңа көч бирә, тагы ни кирәк, сатам 1000-гә. Акчаң бардыр, егетләре без матур, бәяне артты.